İrbala, irbal balala, kızlar balı balının gülü. İrbala, irbal balaşın, kızlar balı balının gülü. İrbal balsız, bal balsız, yaşı olmay bilgeli. İrbal balsız, bal gülsüz, yaşı olmay bilgeli. Zitar mı? Bal uqam digen bulaşul, suar uqam digen bulaşul. Bal uqam digen bulaşul. Счастье, чтобы совместная семейная жизнь с Артуром была такой же блестящей, как и Чтоб все прошло хорошо и чтоб погода не подвела. Что такое происходит? Мы жениха ждем, гостей. Да. Здравствуйте. Исәнмесез, хөрмәтле кунаклар, килегез монда якынрак бирергә. Башкортлармы? Әйе. Башкортларны көткәнегезме? Нет. Сәлам. Тагын бер кат исәмсез барчагызга да сәлам, кадерле кияү. Без сине бик озак көттек. Афәрин, вакытында килеп җиттең. Хәзер күргәнсеңдер, безнең монда кичкенә генә биремнәр. Нәфисә безнең болай гына җиңел генә эләгән бими. Шуңа күрә киттек. Беренче бирем. Ол да ука. Кычкырып. Балтаны иң ышанычлы дустыңа бир дә юлыңны дәвам ит. Менә сиңа балта. Иң ышанычлы дустыңа тапшыр да. Икенче биремгә күчәбез. Так, Илнар. Афәрин, киттек. Безнең икенче бирем. Укылганнарын Рөстәмгә тотып бар. Нәфисә репертуарыннан җыр башкар. Әйдә, Рәфисәнең репертуарыннан берәр җыр башкар әле безгә. Беләзегем, йөзегем, киярмен әле үзем. Сезләрне оттым. Өченче бирем. Алдагы 2 биремне үтәсең килмәсә, алып баручыга 1000 сум акча бер. Нема үтәйсезме? Синнән тора. Әгәр дә бирәсең, Не сразу. Конечно, утәбез. Без дөрес үтмәйбез. үтәсезме? Үтәбез. Әйдәгез, бергәләшеп, рәхәтләндереп бибез. Музыка. Әйдәгез. Музыка есть. Ансы да сездән тора. Музыка бездә. Музыка бездән әйдә. Егетләр җырлап торалар. Давай татарскую. Какой хочешь? Просто рисовой? Татарскую, да. Или салаваты, бер егет гармон салават. Әйдәгез, җырлагыз җегетләр. Әйдә ниндәй? Любой. Гармон сайрый. Кем җыр белә? Әйдә инде сандугач. Үтәсең теләген. Кияү бик кияү. Кияү бит акча бирергә теләми.
Әбәлин. Бик Намазгамы? Әбәлин, молодец. Әйдәгіз, икенче биремне култагына битәр дәвам итәбез дисәгез. Оп. Дустыңа нәфсәнең 3 сыйфатын құлағына әйт. Дустың сүзсіз генә тасвирласын, кунаклар танысын. Аңладыңмы? Крокодил уйыны шикелле. Әйе. Бер иптәшеңне сайла да, әйтте нәфсәнең сыйфатын алар безгә сүзсез генә күрсәтен. Без инде үз чиратыбызда аны аңлыйчакбыз. Тимур, давай. Әйдә. Открытый, ашык. Артистичная. Ярдәмле Гостеприимно? Доброе? Да, все. Тагын икенәйем. Әйе. Артистичная, точно. Матур. Веселая. Әбәлин. Не пора работать. Одинаково. Такие слова загадываю вечер. Дәвам итәбез. Кәнфитләр арасына алга бар дигән сүзне тап. Бер кәнфиткә сиңа кирәкле сүз, калганында биремнәр. Шул сүзне тапканчы биремнәрне үтә. Менә синең каршында кәнфитләр. Кызылын ал. Юк, миңа һәр сынагында бар. Әйдә. Нәфисәнең яраткан төсен белә, димәк. Менә әле бу егетләр, извините. Кышкырып укыйбыз биремне. Так. 3 октябрь, 3 январь, 17 гыйнвар да кемне котларга кирәк? 3 октябрь, 3 ноябрь әнкәй. Ага. 17 гыйнвар. Так, гыйнвар, апрель же, по-моему. Җавап дөрес булмаса, Ага. син беләсең нәрсә эшләргә. Әткәй, 17 гыйнвар әткәй. Все правильно. Юк. Уйлады. Әйтәм 17 апрель. Yok, в смысле, январь была, ты демесің. Что-то там. Так, 3 октябрь. 3 октябрь, 3 ноябрь әнкәй. Так, 17 гыйнвар. Меня сразу взять? Бабушка, дедушка? Юк. Yok. Тагын бер шанс һәм куябызны. Bunlara. Yok, bilmeyim şimdi. Çıkarıp sağ. Ваклаган. Hazırlayan. Әфәрин. Üç günündə də ənkəng. Aha, isində qaldır, unutma. Так, давай еще. Әйдә. Вот конфеты не обязательно. Рәзимә әнкәйең кем дип эндәшкәнне ярата. Шибәркәй әби Разимушка, любимая теща. Молодец. Онда барсын да өтейін бұл. Анда yok mu gal керектіс? Бар. Фәндәм Валинуровнаның әтисінің исеме. Так,
Salğançı. Kim bu indi? Bendem. Bendem. Vali Nurovna'nın. Etisinin. Sesimi. Valinur. Mavli ham sendem kimler olar? Mavli. Tak. Züretey. Sen sendem. İsimler bilmiyorum. Nefsenin kimleri bu indi? Zurney, Züretey. Efendim, malaca. Genfitler kızlarga bir kızlar aşası. Nefise şirbet ayın koyda uçkarırga tili. Ey, koyda o'tkirga. Gretse. Efendim. 1995 yılını dünyadan indi zor vaqtıga buldu. Nefise dünyaya tudu. Молодец. Mında bir... Ay bu neresi yine kulda? Alturadım. Senin bugün tuy esin kenfit oktarasın onunla var. Gittik ona. Bir zadanye kısılıp kaldı. Gayet mi şartlar? Yok yok retten. Aha. Задание bulmagan iken молодец. Demek ders gitti. Tapmadık kardeşim. Вывезло. Bu şartla da korkmaz. Aha. Yok şu an tartmak diye. Ayda. Yok var. Хитрый какой. Көңілің buldu mu енді? Olga бар. Birer kızını ukta olga var. Ayda. Kimni sayılıyorsun? Erkek. Tam indi Nefise'den. Qadrli men bu birimni seni sınab qorar uchun bergan edim. To'yimiz oldindan sening bu provokatsiyaga berishmavingga ham hislaringning chin bo'lishini ishonam. Kutam. Aferin. Aferin Artur, anlagansındır. Bu işi seni turmuş iptaşın ömür şeşken Nefisege alıp barar. Hazır dostuna balta bergen edim, yalışmasam o bargandır. Şu baltanı al da, eğer de sen hazır iken yalnızlıkını unutup hissep jipni. Aha, uyuyorsanız ha? His. Eğer de hazır bulsan. Aha, Mesut. Kolganın tutup Nefise yanına Rahim'in. Aferin. Narsa Artur, zo'r baxit tilaymiz endi sizga. Ayvatgina iplab yashab yotirga, bizni unutmasqa, kunda ko'rishaylik. Hali Alloh yiroq turmaymiz qozondagina. Shunga давайте ayvatgina iplab turaylik shulay.
Дорогие Артур и Нафиса, поздравляю вас с этим днем. Днем свадьбы, с днем рождения, можно сказать. Рождение новой семьи сегодня произошло. Поэтому вы такие молодцы, красавчики. Всегда оставайтесь такими же. И не унывайте, живите весело. Живите дружно, живите, чтобы у вас было все классно, кайфово. Танцевали, пели всегда и радовались каждому дню совместно прожитому. Ну, можете иногда, конечно, ругаться, но только так, чтобы это было в шутку весело, там, потроллить друг дружку. И вот так вот, чтобы у вас было постоянно, каждый день, не скучно, весело, путешествуйте, и, там, гуляйте, зовите в гости. Вот такие мои пожелания. Нафиса Саманова, хочу вас поздравить с этим прекрасным днем, пожелать вам счастья, здоровья, благополучия, чтобы все у вас двоих было хорошо. Артурчик, дорогой Нафиса, поздравляю вас с днем рождения, рождением новой семьи, новой ячейки общества. Сейчас как Тимур буду. Вот. Желаю вам, чтобы все ваши дни семейные были прекрасны. Уважайте, любите друг друга, не перевоспитывайте. Говорится, чтобы у вас все было хорошо и счастливо. Нафиса, я Артур Саманова. Мен сізге бақыт тілеймін, сатылық, тазалық тілеймін, ұзын өмір, гүл, әйбат күн айтып тұруға. Клип үйделер дайымын.
hürmetli, kadirli kiyemiz Artur, hem kızımız Nefise, sizni şuşu to'y kununuz bilan tabrik etamiz. Sizga uzun ömür, tozalık, esenlik, baxt, tevfik bilan toza esan bo'lib, teng-tegiz uzun parlaq ömürler tilaymiz. Teng-tegiz yaşagız, o'zingiz ko'p motor, o'zingiz ko'p aqlli bolalar, qizlar o'stirigiz. Bunda biz o'zimiz isimlanganami? Rahat yaşang, dünya tanış bolsan, bu şiirler bitsin, bu şiirler kalmasın. Teng-tegiz rahat ömür kechirigiz jetami bo'ladi, mayli. Men bolalarniki bugungi eng aybat kunlari bilan qutlayman. Teng-tegiz, toza, baxtli bo'lsinlar. Ощущение было, как будто сейчас диск споткнется. Bal moya şatan zervasta. Bismillahirrahmanirrahim. Seni kaptı. Kubita pavara gerek. İşte. Balday tatlı bulsun seni. Allah'ım beter pavam. Umarım. Тушна. İkiniz birlikte tüşlen. İkiniz birlikte. Kobayım şu kobi kaçar. Müşahim senin de. Bunda. Buradan neler? Misi koydum içinde kırıp. Altına atıp koydum. Koşan giydirirler diye. Bismillahirrahmanirrahim. Красотки, красавицы. Baxtga, shodlikqa. Oy, kiriga burildi. Keyin olamın deb otlar şimdi. Ben çıkar bir yerge. Bakış burada biliyoruz. Yıkılmayın oğlum ya. Nefise, Artur, qadrlileri bizning.
шушындай матур күнегез белән чын күңелдән котлыйбыз. Бер-берегезне тапкансыз, бер-берегезне очраткансыз, бер-берегезне гомер буе саклап, яклап, хөрмәт итеп, ишетеп, яратып, иркәләп, гел шулай озын-озак гомер бергә яшәргә язсын сезгә. Һәм инде әлбәттә киләчәктә берсе артыннан берсе шундый Нәфисә кебек чибәр, Артур синең кебек акыллы вә батыр балалар алып кайтырга язсын. Без сезне бик тә яратабыз. Бәхетле булыгыз. Артур һәм Нәфисә, сезне чын күңелдән туйыгыз белән котлыйбыз. Сезгә бәхет, шатлык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Чтобы у вас было детей побольше, долгих лет жизни и счастливой семейной любви. Поздравляем вас! Да что было, что родила ребенка. Желаю вам гармонии в семье и дополнять друг друга, а не быть под крылом. Булышканыңыз өчен. Миңа кулым җитәр. Рәхмәт. Мы поменяли прическу. Надеюсь, она выдержит сегодняшний ветер и не начнется дождь. Да. Вон, жених, сядь нормально. Кадерле балалар, Артур, Нәфисә, сезне матур бәйрәмегез, туй көнегез белән котлыйбыз. Сезгә сәламәтлек, бәхет теләйбез. Гаиләгез гомерле, ныклы булсын. Матур балалар үстереп, әниләрегезне, безне сөендереп, матур итеп яшәгез. Безнең теләкләр шул. Сезне яратабыз, ихтирам итәбез. Билгеле сәбәпләр буенча без сезнең туйыгызда катнаша алмайбыз. Но безне үзегез кырында тиеп шутлагыз. Минең тагын бер генә теләгем бар. Гел бер-берегезгә юл биреп, бер-берегезгә терәк булып,
озон итеп яшәгез. Артур и Нафиса, поздравляем вас с таким важным и знаменательным событием, с рождением вашей семьи. И желаем, чтобы с каждым годом у вас в доме было побольше любви, достатка, уважения и звонкого детского смеха. Мы вас очень любим и ждем в гости. Желаем вам большого счастья, крепкой дружной семьи, больше уважения. С днем свадьбы! Исәнмесез, хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, әти-әниләр, дуслар, туганнар, кодалар, кодагыйлар, әфәнделәр һәм ханымнар. Хәзер без бәйрәмнең иң матур өлешен, иң мөһим өлешен башлап җибәрәбез. Һәркемнең кабатланмас мәхәббәт тарихы бар. Бүген без шул тарихларның берсендә. Бүген без шаһитләр. Бүген безнең каршыда яңа гаилә туачак. Хөрмәтле кунаклар, гаилә тормышына үзенең ныклы, төпле, ышанычлы адымнары белән аяк басучы Артурны каршы алыйк. Матурлыгы, чибәрлеге, гүзәллеге белән бар галәмне нурга күмгән. Гаилә тормышының иң якты йолдызы Нәфисә һәм аның әтисе Нәгыйм Нәкыйп улы. Талдай нечкә билле, кояштай якты йөзле, ай нурыдай якты күңелле Нәфисә Нәгыйм кызы. Çiçek gibi kızım öse gülüm öse Kumel tula canlı üzü etidiyse Işıklar gazir ezir gümür buya Gülüm üsken taraflar neciller ise Ayaz kökler tilepti Кул тотынышканнар, йөзләрендә елмаю балкый, ә күзләрендә очкын, мәхәббәт очкыны. Аларга ул хисне аңлату өчен мөгаен катлаулы җөмләләр дә, аңлашулар да кирәкмәс. Алар аны сизә. Ике җанны берләштергән мәхәббәт, кабатланмас бәхет һәр кешенең тормышында иң зур уңыштыр мөгаен. Яшьләр, никахыгызны теркәр алдыннан шуны сорыйм. Сезнең гаилә кору турында карарыгыз ныклы уйланганмы? Чын күңелдәнме? Иреклеме? Гомерегезнең ахырына кадәр бергә булырга, бер-берегезне яратырга, хөрмәт итәргә хәзермесез? Артур, синнән сорыйм. Нәфисә, синең җавап. Сезнең уртак теләгегез, ихтыярыгыз белән мин сезне законлы рәвештә ир һәм хатын дип игълан итәм. Хәзер мәхәббәт һәм тугрылык символ булган балдаклар белән алышуыгызны сорыйм.
2020 ел сезнең каршыгызда яңа гаилә, Самановлар гаиләсе. Яшьләр, бер-берегезне котлый аласыз. Хөрмәтле кунаклар, яшьләрне котлый аласыз. Хәзер фотога да төшә аласыз. Яшьләр белән һәм котлый да аласыз. Әтиәниләрдән башлыйбыз. Кадерле кызыгыз Нәфисә, кадерле кияү Артур, котлы булсын туегыз. Матур тормыш корыгыз. Шатлык, бәхет һәм мөхәббәт булсын тормыш юлыгыз. Сез өчен күңелдән котлыйбыз. Кадерле балалар, котлыйм сезне никах күнегез белән. Миннән сезгә теләк шу. Алдагы көннәрегездә бер-берегезгә терәк булып, гел яна шатлыгыз. Әле көнгә хәтле сезнең белән горурланып булайды. Алдагы көннәрдә шулай булсын. İstelik ve fotoğrafı da düşeriz. But it hurts so bad I can't take it any longer. I wanna go. I wanna die lying in your arms. Кадерлеләрдән кадерле балаларыбыз, сезне бүгенге гомерегезнең иң матур мизгеле законлы никахыгыз белән чын күңелдән кайнар котлыйбыз. Тормышыгызда шушы бөтен узачак гомерегез һәр көне, һәр сәгате, һәр минутта иң матур мизгел булып калсын. Менә әтигез әйтеп китте, бүгенге төнгә кадәр сезнең белән һәр вакыт горурланып кына, шул чаклы сукланып, горурланып кына яшәдек инде улыбыз белән. Һәм Нәфисәне ышандыра алабыз. Барсы да риза булыр. Ышанычлы кулларда, молодец. Дөрес синең сайлавым дип әйтәсе килә инде. Артурныкы да шулай дип уйлыйбыз. Һәр чак, һәр вакыт шундый матур булып калыгыз. Бер-берегезне яратыгыз. Матур балалар телебез. Микрофон. Нафиса, Артур, я вас хочу поздравить с этим днем, прекрасным днем дня рождения вашей семьи. И я Нафису знаю как бы с детства, с рождения, и я свидетельница всей ее жизни до нынешнего момента, до вот этой точки взросления. И для меня очень-очень ценно, что я была, Нафисуш, рядом с тобой. Все детство мы с тобой росли вместе. И я очень за тебя рада, и очень рада, что ты нашла свою половинку, и что вы друг друга нашли. И Артура я знаю не так давно, но я думаю, что он будет частью нашей семьи также, таким же близким для нас человеком, как и ты. И цените друг друга, самое главное. И что еще хотела сказать? Хотела вам сказать, чтобы вы замечали те мелочи, которые вы друг для друга делаете, и ценили это, и любили друг друга. И каждый день, чтобы у вас был светлым, теплым, добрым, чтобы у вас дома всегда была хорошая атмосфера, семейная, счастливая. Это самое главное. Счастьем я вас очень люблю, очень-очень.
всей души и от огромного сердца поздравляем вас с днем вашей свадьбы. Желаем вам счастья, здоровья, бескрайней любви, красивых детишек и, конечно же, любить, любить и любить друг друга до конца своих дней. Мен татарча qadrli Nafisa ham Artur, sizni to'y kuningiz bilan qutlayman. Sizga baxt, shodlik, uzun umr, boylik ham do'stlikni uzmaylik. Har vaqt shulay suylashib, mana shulay bayramlarda qatnashib, birga shunda yashaylik. Umrlar uzun bo'lsin, ko'rishuvlar ko'p bo'lsin. Baxt sizga. Артур и Нафиса, я поздравляю вас с днем вашей свадьбы. Желаю вам огромной любви, счастья, благополучия, гармонии, взаимопонимания и долгой счастливой жизни. Будьте счастливы. Nafisa Artur, mana sizni uzoq bilaman endi. Uzoq do'st bo'lib yashaymiz. 10 klassdan boshlab. Mana shulay do'st bo'lib, tatу bo'lib yashaylik. Hozir mana sizning oila, bizning oila Alloh bersa, umr bilan bo'lib, shulay oilalar bilan do'stlashib yashaylik. Shuna bizga ne? Imin ne? Baxtlik, aldag'icha shulay deb do'stlashib, ko'rishib yashaylik. Нафиса, привет. Хочу поздравить вас с этим знаменательным днем для вас. И, так сказать, я очень сильно рад за вас. Такая красивая пара. От всей души вас поздравляю с этим днем. Желаю крепкой семьи, благополучия. Самое главное, понимание друг друга. Иногда уступайтесь друг другу. Прислушивайтесь к словам. Это очень важно. Прислушиваться к мелочам. На этом держится весь фундамент. Дорогие молодожены, поздравляю вас с днем рождения вашей семьи. Желаю вам счастья, любви, здоровья, долгих лет жизни, всего самого-самого наилучшего. Желаю, чтобы вы в своей жизни допустили как можно меньше ошибок и ценили все, что у вас есть. Спасибо. Sizni ixlos ko'ngildan to'yingiz bilan qutlaymiz. Sizga tozalik, baxt, shodlik tilaymiz. Nafisa Artur, sizni to'y kuningiz bilan qutlayman. Sizga tozalik, baxt, oilangizdagi bir-biringizga tirak bo'lib, botirgina yashaysiz. Я хочу, чтобы вы вспомнили первые моменты, когда вы влюбились в друг друга и никогда не забывали эти чувства. И каждый день вспоминали, как вы любите друг друга. Дорогие Артур и Нафиса,
отца. Поздравляю с днем вашей свадьбы, с рождением вашей семьи. Желаю вам счастья, здоровья. Берегите друг друга, радуйте, доверяйте. Только вместе можно пройти жизненный путь. Дорогой Артур и Нафиса, приглашаю вас в ноябре, в декабре, когда я свободен, или в апреле в Сочи. С меня гостиницы и завтраки, и экскурсии по всему Краснодарскому краю плюс Абхазии.